Уңышлы август айының 16 санында Николаевка районы Зур Ширклей авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Абубекерова Асия Әббәс кызы үзенең түгәрәк туган көнен билгеләп үтә. Шул уңайдан аны бар якыннары бергә җыелып, Самарадан апасы Разия, сеңелләре Мәрзия, Сания, Хава, энесе Рәшид, киленнәре Насиха, Рәйсә һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Гаиләдә без туганнар күмәкләшеп гомер кичерәбез. Бүген менә кадерле кешебезгә дә 65 яшь тула. Олыгаеп, барыбыз да гомер күзләренә кердек. Барыбызның да үз гаиләсе, үз мәшәкате. Ләкин туганлык җылылыгы күңелләрдә нык урнашу сәбәпле без бер кайчан да араларны суытмадык. Елда кабатланып килсә дә бу бәйрәмне барыбер адәм баласы көтеп ала. Уйламый шул ахрысы, һәр яңа бәйрәм әкренләп олыгайтканын. Ләкин сиңа ничә яшьләр генә булса да, син якыныбыз һаман шундый ук матур, актив, тынычлык белмәс, эш сөючән, япь-яшь булып каласың. Нәрсә дисәләр дә, безнең якыныбыз кебек туган җанлы затлар берәүдә дә юк кебек. Әгәр дә безгә берәр ярдәм кирәксә, җилтерәтеп килеп тә җитә, барысын да ярдәм итә. Хәтта бер дә белмәгән кешегә дә ярдәм кулын суза, аңа булыша. Аның кебек олы җанлы, киң күңелле, сабыр, уңган, пөхтә булып булмастыр. Я Раббым, бер Аллаһы, калган тормышыңда да апабызга һәм аның гаиләсенә саулык, сәламәтлек, иман байлыгы бирсәң иде. Апабыз әти-әнигә, әби-бабаларга, туган-тумачаларга да дуа кылып, михербанлы, шәфкатьле, илгә һәм кешеләргә файдалы булып яшәсен иде. Аллаһым, син моңа үзең ризалыгыңны насыйп итсәң иде. Әй апам, шиксез рәхмәт сиңа, якты чырай, җылы сүзеңә. Бәхет шаткылары һич сүнмәсен, нур балкысын көләш йөзеңдә. Олы җанлы, изге, саф йөрәкле, мәрхәмәтле газиз кешем син. Энем, сеңлем дип, төпле киңәш биреп, ярдәм итеп һәрчак яшисең. Ходаема бик тә рәхмәтлемен, апам минем, терәгем, тормышың тыныч, матур булсын, чын күңелдән сиңа теләгем. Хөрмәтле Асия Әббәсовна, туганнарыгыз юллаган бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Апаемның туган көне, көтелеймін шын күңелдән. Киләчәк дигән уйлары кабул булсын бүгеннән. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет, шатлык, куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет, шатлык, куаныштан җырлап торсын күңеле. Шатлык, куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет, шатлык, куаныштан җырлап торсын күңеле. Яшикенә гөрләшеп, аш серләре нур таларга салып бергә серләшеп. Бәхет нурлар
jırlap tırsın köngele. Bäxit, şatlyk, kuwançdan jırlap tırsın köngele. Jırlap tırsın köngele.